Рәхмәт һәммәгезгә дә. Җәмәгать, бүген җомга көне булгачтан, алдагы Рамазан көннәрдә булгачтан, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип, үзебезнең җыенны башлап җибәрсәк бик дөрес булыр. Мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле утырышта катнашучылар, кадерле кунаклар, 13-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышын ачык дип игълан итәм. Утырышта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнаша. Үз вакытында бу җыеннар Рөстәм Нургалиевич хәйр-фатихасы белән башланып киткән иде. Хәзер инде ул Конгрессның эшчәнлегендә милләтне берләштерү һәм эшмәкәрлекне үстерү лаеклы урын алып тора. Безнең миссия барыбызга да аңлашыла. Беренчедән, бу җыенда татар булып чакырылабыз. Икенчедән, безнең эшкуарлык ул авыл хуҗалыгы белән бәйләнгән. Өченчедән, бер-беребез белән аралашып, дусланышып, алга таба үсеш юлларын эзләп, табышны арттырабыз һәм инде табышның бер өлешен авылны үстерүгә юнәлтәбез. 3 көн дәврендә эшләп, без инде җәмәгать ясалма фәһем, искусственный интеллект дип, авыл хуҗалыгында ничек кулланырга була, бер-беребезне аңлап йөрдек һәм күп кенә үзебезгә яңалыклар алдык дип өметләнеп калабыз. Җыенда Россия Федерацияның 46 төбәгеннән һәм Татарстан Республикасыннан барлыгы 900 татар эшмәкәрләре катнаша. Иң өлкән делегатыбыз бу Башкортстан Республикасының 84 яшьлек Рафкат Әхмәт улы Файзуллин, ә иң яше 18 яшьлек Самара өлкәсе вәкиле Рәгил Искәндәров. Быел инде Конгрессыбызның халкыбызга хезмәт иткәненә 33 ел була. Безнең өчен бу зур горурлык һәм инде безнең залда җитәкчеләребез дә актив та барсы да катнаша. Һәм инде иң беренче ул Татарстан Дәүләт Советы депутатлары, хөкүмәт әгъзалары, Татарстан Республикасы Россиянең тулы вәкаләтле һәм даими вәкилләре, Татарстан муниципаль район җитәкчеләре, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзалары, массакүләм мәгълүмат чараларында вәкилләре дә монда катнаша. Чираттагы 15-нче Бөтен Россия авыл сабантуе быел 28 июнь көнне Ныкрат аланы районында узачак. Шуңа күрә бу утырышта Киров өлкәсеннән зур делегация катнаша һәм аның җитәкчесе Киров өлкәсе хөкүмәте рәисенең беренче урынбасары Желдев Алексей Александрович. Безнең татар авыллары эшмәкәрләре җыенына Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән бергә уздырабыз һәм минем хезмәттәшемә Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Марат Азат улы Җапаровка барыбыздан рәхмәтләр җиткерәбез. Без инде беренче көнне җыенны Фәннәр академиясында ачып җибәрдек һәм анда булган фикерләрне аннары 4 юнәлешкә булып алып бардык һәм шушыда бик төпле итеп безне сәламләде һәм чыгыш ясады Фәннәр академиясе президенты Рафкат Нургалиевич Миңнеханов. Аңа зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Кичә инде безнең делегатларыбыз Татарстанның Тәтеш һәм Апас районнарында барып, андагы татар авылларының комплексы үсеше белән танышып кайттылар. Әйтәсем килә, барысы да югары дәрәҗәдә оештырылган иде һәм иң мөһиме зур хөрмәт белән. Шуңа күрә без инде Тәтеш районы муниципаль районы башлыгы Рамис Хатип улы Сафиуллинга һәм Апас муниципаль районы башлыгы Айрат Габдулхак улы Җиганшинга һәм аның командаларына бөтен делегатлар исеменнән үзебезнең зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Хәзер инде җәмәгать чыгышларга һәм фикер алышларга күчәбез. 7 минутка сыйышырга кирәк.
Һәм сүзне Бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы рәисе Фанир Гыйлметдин улы Галимовка бирәбез. Hürmetli Rüstem Nurgali улы, hürmetli milletvekiller, fikirdeşler. Sizni ihlastan selamlayım hem jiyinibizga uğuşlar dileyim. Мен Bütün Россия Татар Авыллары иҗтимагый оешмасы рәисе буларак, инде 13нче тапкыр безгә шушылай бергә җыелырга, үзара танышырга, аралашырга мөмкинлек тудырган өчен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановка, Татарстан хөкүмәтенә һәм бөтен дөнья татар конгрессына барлык катнашучылар исеменнән рәхмәтләребезне белдерәм. Әйдәгез әле, берләп алкышлап рәхмәтләрне алыйк әле. Рәхмәт. Әйе, без ел сайын җыелышабыз, аралашабыз. Ләкин Рәсәйдә 4200 татар авылы бар. Җыеннарыбызда һәр авылдан бер генә эшмәкәр килсә дә, ул инде 4200 кешелек заллар кирәк булыр иде безгә. Шуңа да без быел әлегә җыенга әзерлек кысаларында үзебез төбәкләргә барып, авылларның яшәешен күрергә, эшмәкәрләр белән урында танышырга, аларны борчыган мәсьәләләрне өйрәнергә булды. 25 елның 20-нче, 21-нче, 22-нче гыйнварында һәм 12-се, 13-нче, 14-нче февральдә Россиянең татар авыллары иҗтимагый оешмасының бер төркем әгъзалары Татарстан, Башкортстан, Пермь төбәге, Удмуртия, Марий Эл Республикасы, Самара һәм Оренбург өлкәләрендә яшәгән авыл эшмәкәрләре белән очрашып, хәлләрен белешеп, түгәрәк өстәлләрдә чыгыш ясап, уңышларын ишетеп кайттык. Беренче эш көне Башкортстанның Тимаз районы Төмәнәк авылы янында урнашкан Бабай утарында башланды. Татарстанның 5 районыннан, Башкортстанның 8 районыннан, Киров, Түбән Новгород өлкәләреннән, Пермь төбәгеннән барлыгы 120дән артык авыл эшмәкәрләре килде. Экскурсия Төмәнәк авылында урнашкан Гамир һәм Регина Галимовлар хуҗалыгыннан башланды. Алар төзелеш материалларын җитештерү, маллар үрчетү белән бер рәттән авыл туризмында зур игътибар бирәләр. Авылга якын гына урнашкан оештыру чыга да, халыкка да уңай ял урыннары, мунчалар, конференц-заллар, төрле юнәлештә һәм масштаб ял эш чаралар үткәрү өчен бик кулай урын. Беренче көнебездә үзара фикер алышулар, үз өлкәләрендәге эшкуарларның тормышы һәм проблемалары белән таныштырылды. 21 гыйнвар көнне инде без Пермь краена киттек, 400 чакрым юлны үтеп, Октябрь муниципаль округында җиңсезганып эшләгән тырыш эшмәкәрләр җыелган иде. Бөтен Россия татарлары планы белән каралып башкаручы Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы проекты исеменнән үсеш ноктасы форумы 150дән артык эшкуарны җыйды. Безнең очрашу Янапай авылы мәдәният йортында кунакларны зурлап каршы алудан башланды. Башкортстаннан, Татарстаннан, Түбән Новгородтан һәм башка чит өлкәләрдән килүче кунаклар булды бу очрашуда. Монда инде бик Татарстанның күренекле эшмәкәре, безнең татар атларының патшасы дисәм дә буланы, Фәрит Набиуллин, татар атларын алып, үзенең җайдакларын алып көрәшергә, аударышны бу халыкка күрсәтте. Буны күрсәткәннән соң халык инде шак катты. Пленар утырышта Пермь шәһәренә килгән белгечләр дә чыгыш ясады. Инде без ягадан тагын 450 километр үтеп Удмуртия җирлегендә икенче көнне очрашуларга килгәндә Ува районында безне бик матур итеп каршы алдылар. Республиканың авыл хуҗалыгы министры шәхсән үзе килеп бик матур итеп чыгыш ясады. Төбәктәге эшмәкәр Латипов Ринат Рафаэл улының эшләре бик сокландырды. Эшләгән эшләре күп кырлы. Ял итү урыны эшләгән, терлекчелек, яшелчәлек белән шөгыльләнә. Балалар белән берлектә яшелчәләр утырталар һәм үстерәләр. Аталы уллы Фәрит һәм Эльвира Халимовлар төрле сорттагы колбасалар җитештерү белән шөгыльләнәләр. Гомумән алганда Удмуртиядагы татар эшмәкәрләре иркенләп үз эшләрен, үз телләрендә, үз авылларында башкарып, матур итеп яшәп яталар дигән уйга килеп, төп оештыручы Удмуртия автономия рәисе Рәмзия Габбасова зур рәхмәтләребезне әйтеп, беренче этаптан өйләребезгә таралыштык. Икенче этап инде безнең Самара өлкәсеннән башланды. Ул 12 февраль көнне Самара өлкәсендәге данлыклы Гали авылы электән килгән позициясен тота. Теплицалар, малчылык, колбаса ясау, татар ашамлыклар җитештерү белән авыл эшмәкәрләре бик уңышлы эшләр. Алмашка яшьләрне яхшы тәрбияләп, үстереп киләләр. Авыл чиста, дин көчле, бигрәк тә үткәннәрне онытмыйча, яшьләргә биреп калдырырга теләп музейлар оештырганнар.
эшмәкәрләр үзләренең эшләрен дәвам итәр өчен балалары белән берлектә эшләүчеләр авылда бик күпләр. Ә инде безнең татар атларын үртетүче, тагын да шу үзебезнең атлар патшасы Фәрит Набиуллин үзенең атлары белән, егетләре белән очрашуны бизәүче, укучыларга атларның нинди акыллы, нинди файдалы икәнен, үзенең ат аударышы, бабаларыбызның борынгы көрәше икәнен аңлатып бирде. Балалар инде бу көрәштән бик канәгать калдылар. Biz инде 13 көнне безнең инде Оренбург өлкәсенең Әсәкәй авылында юл тоттык. Клубында эшкәрләр безне килгәндә җыелышканнар иде инде. Бу форумны оештыручы безгә барыбызга да таныш оешмабызның совет агзасы, төбәк татар оешмасы рәисе, күренекле эшмәкәр Илдус Дәүләтов булды. Әсәкәйнең район башлыгы үзенең чыгышында матур итеп, татарча сөйләп, район белән таныштырды һәм эшмәкәрләрнең уңышлыкларын, безнең татарларның уңышлыкларын, аларны мактап сөйләде. Илдус Дәүләтов үз чыгышында бергәләп эшләп күбрәк хәйрия эшләрендә катнашырга өндәде. Аннары Муса Җәлил һәйкәленә, бик ватан сугышында катнашучыларга һәйкәлләр, чәчкәләр салдык. Илдус Дәүләтовның 2 улы белән эшләгән эшләрен карап, без инде бик шундый күңелгә якын булып йөрдек. Элек өлкә күләмендә салган ашлык кабул итү элеваторын алар 2 малае белән ясап кергәннәр, һәм инде бүгенге көндә шу элеватор тимер җилда кергән, һәм шунда бергәләп эшләп яталар 2 улы белән. Димәк, Илдус Дәүләтовның эшен дәвам итүче кешеләре бар. Аннан соң Ришат Галимовның, Илдар Дәүләтовның хуҗалыкларында булып, күп кирәкле мәгълүматлар алып, зур рәхмәтләребезне әйтеп, саулашып, инде 2нче тапкыр өйләребезгә юл тоттык. Әмма ләкин 19 февраль көнне Марий Ил Республикасына бардык. Медведев районында безнең делегацияны матур итеп каршы алдылар. Монда да безне район җитәкчесе үзе каршы алды. Эшмәкәрләр белән җылы очрашулар, истә калырлы мизгелләр, чыгышлар күп булды. Район белән таныштык, килгән эшмәкәрләрнең чыгышларын тыңладык. Авыл хуҗалыгына кирәк булган тимер-бетон материаллар җитештерү оешмасы белән барып таныштык. Бик күңелгә ятышлы шундый ниләр, материаллар. Камаз фермасында булып, яңалыкларны өйрәндек. Барлык очрашулардан соң Бөтен дөнья татар конгрессы Россиянең татар авыллары иҗтимагый оешмасы исеменнән уңышлы эшмәкәрләрне бүләкләү белән чаралар тәмамланды. Мондый чаралар булдыклы кешеләрне берләштерү өчен мөмкинлекләр тудыра дип безгә нәтиҗә ясарга гына кала. Җыелышлар чынында да бик күңелгә ятып калды. Безне инде төбәктәге кешеләр дә бик матур итеп, бик җылы итеп озатып калдылар һәм инде каршы алдылар. Чыгыш ясаучылар чиста, матур итеп үз туган телебездә фикерләрен җиткерделәр. Бу чараларны алга таба да башка төбәкләрдә уздырсак, бик яхшы булыр иде, Аллаһы бирсә. Без шундый нәтиҗәгә килдек. Белән авылда яшәп эшләгән билтәшләребез бик күпләп икән, һәм алар күбрәк табылсын дип тагын да. Димәк, буыннар алмашы бар. Без һәрберебез эшмәкәрләр үзебезгә алмаш. Эшебезне дәвам итүчеләрне эзләргә тиешбез. Мин дә шуларны уйлап, үз эшләремнең берсе булган һәм этнотуризм үзәгенә түгел, Башкортстан татарларының төп җыену урыны хәленә килгән Бабай утары белән идарә итүне кызым Айгүлгә тапшырдым. Рөхсәт итсәгез, хәзер инде шушы Бабай утары турында мин кызым Айгүлгә чакырып, ул сезгә азрак шушы турында сөйләр иде. Рәхмәт, тыңлавыгызга, уңышлар. Исәнмесез, хөрмәтле Нургали улы, исәнмесез президиум, кадерле милләттәшләр. Бик теләп сезгә үзенчәлекле музее һәм борынгы татар авылы тормышын чагылдырган оригинал йортлары, каралты кураллары булган Бабай утары этнографик комплексын тәкъдим итәбез. Бабай утары этнографик музее Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында туып үскән, туган җирен бар йөрәге белән сөйгән, халкы өчен җан аткан минем әтием Фәнир Гыйльметдин улы Галимовның идеясе белән булдырылды. Ул күп еллар Башкортстан татарларының борынгы әби бабаларыбызның ничек көн итмешен безгә, үзенең балаларына, оныкларына мөмкин кадәр төгәлрәк, тулырак күрсәтү хыялы белән яшәде. Ә бит дөресе дә шулай. Нинди генә милләт вәкиле булмасын, ул бары тик үз халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, телен саклап,
буыннан буынга җиткерә килгәндә генә бердәмлек тоя. Шул чагында гына милләтнең киләчәге бар. Башта бабай утары ачык һава астында музей буларак төзелгән иде. Тора-бара ул уникаль экспонатлар коллекциясе булган борынгы татар авылына әверелде. Безнең татар авылы 17-20 гасырлардагыча төзелгән берничә хуҗалыктан тора. Музейда һәр экспонат оригиналь һәм бердән-бер нөсхәдә диярлек. Борынгы заманнардан зур мөгъҗиза белән сакланып калып, безнең көннәргә килеп җиткән. Аларның һәр кайсысы Россиянең төрле почмакларыннан беремтекләп эзләп, бертөкләп җыелган. Торак йортлар белән янәшә сарайлар, мунчалар һәм йорт хайваннары булган чын хуҗалыклар урнашкан. Татар авылына экскурсияга беренче чиратта бик теләп, оныклары, балалары белән шәһәр халкы килә. Алар арасында авылда туып үсеп, читкә чыгып киткән, инде күп еллар шәһәрләрдә яшәүчеләр дә бар. Алар өчен мондый сәфәр туган өйгә кайту кебек. Мондый кунакларны туган җире, халкы мәдәнияте генә түгел, үзелеп сагыну хисе дә тарта. Әби бабаема кунакка килгәндәй булдым диләр алар, күңелләре тулып саубулашкандар. Безнең татар авылына килеп керүгә, без сезне гармун моңнарына кушылып, матур җырлар белән каршы алабыз. Музейга, зоопаркка алып керәбез, атларда йөрибез. Аннары татар халкының тәмле милли ризыклары әзерләнгән төшке ашка юнәлтәбез. Бу тукмач, умач ашлары, мичтән яңа гына чыккан кайнар бәлеш, кыстыбый, коймак һәм бабай утарында җыелган үләннәр белән тәмлечә ишәбез. Ничек инде җирле халыкның затлы ризыкларын, кымыз, казылык, сирень, тузганак, чыршы күркәләре кайнатмасын тәмлемисен. Ризык әзерләү серләрен белергә теләүчеләр өчен бездә кулинар мастер-класслар да эшли. Безнең турның өстенлеге шунда. Ул ел әйләнәсенә гамәлгә ашырыла. Чөнки аны уздыру сезонлыкка бәйле түгел. Быелгы елның гыйнвар аеннан башлап кына да безнең музей комплексында махсус оештырылган төркемнәр белән, шулай ук аерым экскурсияга килүчеләр исәбеннән 8 меңнән артык турист булды. Әгәр соңгы 7 елдагы статистиканы карасак, татар тарихы һәм мәдәнияте музеена сәфәр кылган туристлар саны 95 мең кешегә кадәр җиткән. Алар арасында Австралия, Кытай, Германия, Казакстан, Үзбекстан, Кыргызстан кунаклары да булды. Комплекс территориясында музейдан тыш кышкы чорда безнең тюбингларда шуу трассы да эшли. Соңгы 3 ел дәвамында Бабай утары территориясында бөтен Россия рәсемнәренең халыкара акварель арт симпозиумы, агач сыннар фестивале, спортчыларның Бабай утары призларына конкурс кебек бик чаралар үткәрелә. Инде бу ел 8нче тапкыр Җырлый Гаилә фестивале уза. Шулай ук һәр елна ифтар ашлары, ураза, корбан бәйрәмнәре үткәрелә. 300гә якын балага исәпләнгән лагерьлар оештырыла. 2022 елда Россия Федерациясының туризм буенча федераль агентлык тарафыннан уздырыла торган грант ярдәме конкурсында Бабай утары этнографик комплексы эчке һәм күрү туризмын үстерү проекты әзерләде. Бөтен Россия конкурсы йомгаклары буенча безнең комплекс Башкортстан Республика буенча этнографик проектлар арасында бердән-бер җиңүче булды һәм 3 миллион сум күләмендә федераль грант ярдәменә лаек булды. Әлеге грант тюбингларда шуу өчен яңа күтәргеч механизмы, кара генераторы сатып алуга юнәлтелде. Бу безгә кышкы сезонны иртәрәк ачырга мөмкинлек бирде. Шулай ук грант булышлыгында без мастер-класслар өчен павильонлар булдырдык һәм Туймазы шәһәреннән этнографик комплекска кадәр трансфер оештыру өчен автомобиль алдык. Безнең Бабай утары комплексы 2022 ел маршруты бөтен Россия туристик премиясе җиңүчеләре арасына керде. Этнотуризм буенча 2нче халыкара форумда Бабай утары этнографик комплексына сәяхәт проекты белән катнашып, иң яхшы этнографик маршрут номинациясында 1нче урын яуладык. 2023 елда безнең комплекс ел маршруты 10нчы бөтен Россия туристлык премиясе лауреаты булды һәм Бабай утары дигән бер көнлек тур иң яхшы этнографик маршрут номинациясында гран-при алды.
Шулай ук 2023 елда Бабай утары этнографик комплексы, туризм һәм кунакчылык индустриясы милли проектында катнашып, зур җиңү яулады. Этнографик комплекс территориясында 5 модульлы кунакхана биналары урнаштыру өчен 5 миллион сум күләмендә грант ярдәме күрсәтелде. Әлеге проект беренче чиратта безгә ял көне турларына күрше төбәкләрдән кабул итәргә зур мөмкинлек бирә. Бабай утары этнографик комплексы эшчәнлеген камилләштерү җәһәтеннән киләчәккә безнең бурычларыбыз, планнарыбыз бик күп. Ул тематик һәм мәдәни фестивальләр уздыру, гастротурлар һәм авыл туризмын оештыру, ял көне турлары географиясын үстерү эшләре тора. 2025 елга килгәндә, ике атна дәвамында татар тормышын чагылдырган картиналар, иҗади эшләр башкару өчен бөтен дөнья рәссамнарын чакырырга, 8нче тапкыр Җырлый Гали фестивален оештырырга, балалар лагерен булдырырга һәм бөтен Россия спортчылар ярышы уздырырга ниятлибез. Татар халкында 100 тапкыр ишеткәнче, 1 тапкыр күрү яхшырак дигән әйтем бар. Без дә барысын да үз күзләрегез белән күрү өчен сезне кунакчыл Бабай утарына чакырабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик рәхмәт. Азил ханым. Җәмәгать әйтәсем килә, Фәни Раби үзенең эшчән группасы белән безнең җыйыны алдыннан бөтен булган якындагы өлкәләргә йөреп, безнең хезмәттәшләр белән авылда очраштылар һәм андагы булган фикер һәм тәҗрибәләр, теләкләрне без менә бу җыйынның төп алып бару чараларына керттек. Кайда барырга, ничек китәргә, нәрсә күрәсе килә, шуңа күрә Фәни Раби бик зур рәхмәт сезгә. Инде алда да менә шушы төркем белән чыгып, елга 1 тапкыр түгел, бәлки 2 тапкыр да, 3 тапкыр без бу ел дәверендә шушы җепне эзмичә эшләргә тиешбез. Яме, менә Айгүл кызыгыз инде бу күп кенә эшмәкәрләр өчен бик матур үрнәк, әтисе үсеп, инде бүтән килгән буынга калдыру, шуңа күрә аның өчен зур рәхмәт, Айгүл ханым, сезгә уңышлар, яме. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер сүзне безнең аксакалыбыз Әстерхан өлкәсе Дуслык татар мәдәнияте оешмасы рәисе Әнвәр Ибрагим улы Алмаевка бирәбез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле җыена катнашучылар, Әстерхан өлкәсе татарлары исеменнән сезгә сәламлыйм һәм җыеныбыз өчен уңышлар телим. Күпләрегез беләдер, мине таныйдыр. Мин инде 35 ел Әстерхан өлкәсендә Дуслык татар оешмасын җитәклим. 35 ел içinde күп эшләр эшләнде. Габдулла Тукайга, Муса Җәлилгә һәйкәлләр куйдык. Өлкәдә 2 тапкыр федераль сабантуй, 1 тапкыр бөтен Россия авыл сабантуе үткәрелде. Татарлар теле укытылган класслар ачылды. Авыл алай гына түгел, Әстерхан шәһәренең 74нче мәктәбенә бик шагыйрыбыз Габдулла Тукай исеме бирелде. Мин бүген үзебез эшләгән эшләрне санап тормыйм. Бүген башка бер кирәкле чара турында әйткем килә. 2017 елда узган Бөтен дөнья татар конгрессының 7нче съездында Милли шура рәисе вазифасына сайланган Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василий Гаевич Шәһразиев татар оешмалары җитәкчеләрен һәм вәкилләрен Казанга гына түгел, һәр елның башында илнең федераль округларында да җыя башлады. Узган елга нәтиҗәләр ясалган, башланып киткән елга планнар, максатлар билгеләнгән. Бу җыелышларның никадәр уйланылган, кирәкле чара булуын без тиз төшендек. Чөнки бу очрашулар безгә горизонталь ясылыкка күрше регионнар белән үзара тагын да якыннан танышу, аралашу, дуслашу, хезмәттәшлек итү, тәҗрибә алмашу өчен мөмкинлек тудыра.
Кеньяк федераль округының бірінші жиыны 2018 елда біздің Астрахань өлкәсендә үтте. Аннан соңгы елларда біз Краснодар крайында, Ростов өлкәсендә, Ставрополь крайында, Кеньяк Осетия республикасы һәм Волгоград өлкәсендә җыелдык. Быелгы жиыныбыз узды Адыгея республикасында. Жиыннар вакытында біз бірге районнарга, авылларга барабыз, халык белән аралашабыз, аларны борчыган проблемаларын өйрәнәбез. Алай гына да түгел, аннан соң шу проблемалар төбәк җитәкчеләренә җиткерелә. Татарстан делегациясын губернаторлар һәм республика башлыклары кабул итә. Бу әлбәттә беренче чиратта Татарстанның һәм аның рәисенең, шулай ук бөтен дөнья татар конгрессының авторитетын күрсәтә. Мондый очрашулардан соң күп кенә мәсьәләләр хәл ителә. Инде әйткәнемчә, быел округ җыены Адыгея республикасында узды. Мин узган еллардагы барлык җыенышларда катнашкан оешма җитәкчесе. Инде ничек Василий Гаязович әйтте, аксакал диеп. Быел җыен тагында югыраграк дәрәҗәдә үтте. Адыгея республикасы башлыгы Мурат Каралбиевич Кумпиловның күрсәтмәсе һәм ярдәме белән җыенны үткәрү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылды. Адыгеяда без татарлар яшәгән район һәм авылларга да булдык. Анда 1921 елгы ачлык вакытында Идел буйларыннан күчеп килгән татарлар торалар. Аларның үзләренең хуторлары бар, хутор Политотдел һәм хутор Киров. Бу авылларда бигрәк тә Политотдел хуторында очрашу вакытында безнең милләттәшләребез үзләрен борчыган проблемаларны бер-бер артлы санап киттеләр. Урамнарның җитәрлек дәрәҗәдә яктыртылмаган, авылга чиста су проблемасы бар булуы һәм башкалар. Бу проблемалар Адыгея республикасы башлыгы белән очрашуда аңа җиткерелде. Бер айда үтмәде, авыл халкыннан хат килде, эшләр яхшы бара диеп. Булар барсы да безнең бердәм милләт булуыбызны, кайда гына яшәсәк тә бер-беребезгә ярдәм итүебезне, бер-беребезнең кайгысына кайгырып, шатлыгына шатлануыбызны күрсәтеп тора. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, мин монда басып торуымнан файдаланып, беренче чиратта сезгә рәхмәтләрне әйтәсем килә. Без Татарстаннан читтә яшәүче татарлар республиканың һәм сезнең авторитетыгызда, дәрәҗәгездә таянып ишетәбез. Татарстанның уңышларына сөенәбез. Татарстан үскән сайын, көчле булган сайын, регионнарда без дә көчле була барабыз. Безгә башкаларның карашлары да яхшырак була башлый. Моның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Алга таба да бер-беребезгә кирәк булып яшыйк. Татарлар без бердәм, без кич бердәм, безнең кич бердәмлектә. Шу сүзләрне бер кайчан да онытмагыз. Мин сезгә аксакал дип әйтәм. Рәхмәт. Рәхмәт. Әнвәр Ибрагимович. Илебездә Татарстанда ватанны саклаучылар көне дип игълан ителде, елы дип бөтен дөнья татар конгрессының милли шура тарафыннан бийек җиңүнең 80 еллыгы һәм тынычлык елы дип игълан ителде. Һәм инде махсус операция барганда без һәр вакытта да аңа битараф түгел, үзебезнең бөтен булган ярдәмнәребезне күрсәтәбез. Сугыш кырларында егетләребез ил өчен үз гомерләрен кызганмыйча юлбарыслар кебек сугыша. Халкыбыз үз ягыннан даими рәвештә күп кырлы ярдәм күрсәтә. Бер окопта имам белән Атакай тизрәк сугыш бетеп егетләребез исән сау калсын дип дугалар кылалар.
Шуңа күрә инде безнең апаларыбыз, хатын-кызларыбыз ыек башлар, бияләйләр бәйли, маскировка шелтәрләре үрә, чәкчәкләр пешерә, окоп шәмнәре ясый. Укучыларыбыз безнең сугышчыларга хатлар язып җибәрә. Иң мөһиме инде ул безнең эшкуарлар. Эшкуарлар бөтен булган мөмкинлекләре белән тизрәк җиңү җитсен дип, бөтен яктан да матди ярдәм күрсәтәләр. Миллионлап, 10 миллионлап, 100 миллионлап җибәргән матди ярдәмнәр инде шундый күп, һәм залда да андый җитәкчеләр күп. Шуңа күрә сезгә бу эшне зур рәхмәт әйтеп, җиңүгә хәтле бу ярдәмне алып барга дип сорыйбыз. Сөз Чувашия Республикасы Комсомол районының Тукай авылы Оран җаваплылыгы җитләгән җәмгыяте директоры, Чувашия Республикасы Милли мәдәни берләшмәсе рәисе Әгзам Хәлил улы Шакировка бирелә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, президиум, газиз милләттәшләрем. Мин Чувашстанның Тукай авылыннан. Шунда тудым, шунда үстем, Аллаһка шөкер, шунда яшим. Мәктәпне бетереп, Чабаксар шәһәрендә авыл хуҗалыгы институтында инженер-механик укыдым. 1990 елны институтны тәмамлап, эшмәкәрлеккә кирип киттем. Башта запчасть, аннан ГСИМ, аннан соң Чабаксар шәһәрендә иген сәүдәсе белән шөгыльләндем. 2004 елны Чувашстанда беренче булып туган авылым Тукайда инвестор-партнер белән заманча терлек сую ит эшкәртү цехы ачтык. Халалит белән сәүдә итә башладык. Аллаһка шөкер. Бүген дә ике улым белән бергә бу эшне алып барабыз. Бу безнең гаилә бизнесы. Хәзер кыскача туган авылым Тукай турында. 1991 елда 298 хуҗалыкта 1645 кеше яши иде бездә. Хәзер исә 500 хуҗалыкта, 500 артык хуҗалыкта 2000 артык кеше яши. Мәктәптә 348 бала белем ала. Туучылар саны үлүчеләргә карата 2-3 мәртәбә күбрәк. Авылыбыз үсә, яңара, балалар рәхәтләнеп татарча сөйләшә, гореф-гадәтләребез саклана. Безнең якларга килгән күп кеше гаҗәпләнә. Ничек соң ул? Ил буенча урбанизация барганда, ягъни авыллардан халык шәһәргә күчкәндә, сезнең як авыллары киресенчә үсәләр диеп. Юкса Чувашиядә бит татар авылларында барысында да диярлек колхоз битте. Димәк, эш урыннары да азайды. Эш тәрбиядә. Безнең халык туган йортын, әти-әнисен ташлап чыгып китми. 3-4 буын бергә яши. Буыннар бәйләнеше эзелми. Яшьләр авылда кала, үзенә эш булдырырга тырыша. Авылдашларның күпчелеге сәүдә итә, төзелештә эшли, мал асрый, кыскасы үскәнен үзе күрә. 90-нчы елларны эшмәкәрлеккә ирек бирелгәч, безнең халык сәүдә эшенә нык кирип китте. Шуннан соң Чувашстандагы татар авыллары күзгә күренерлек үсеш алды. Иң беренче Аллаһ юлына баскач, Аллаһ ризалыгы өчен без дә 2000 елны авылда үз хисабыбызга бер урамга юл ясаттык. 2002 елны үзебез тырышып, халык хуҗалык ысулы белән авылга газ керттек. 2003 елны мәчет каршында дин укулары оештырдык. Менә шулай мин 30 яшьлек ир-егет иҗтимагый эшкә кирип киттем. Әлбәттә, бу эшләрдә ялгыз эшләп булмый. Шуңа без 2000 елны авыл тормышына битараф булмаган актив егетләр белән иҗтимагый киңәшмә оештырдык. Мәхәллә системасын тыргыза башладык. Мәчет янында ел әйләнәсенә эшли торган мәдрәсә ачтык. Мәхәлләнең балалар бакчасын булдырдык. Авылның үз гаджеты чыга башлады. Интернетта авылның сайты булдырылды. Үзебезнең иҗтимагый эштә приоритет итеп балаларыбызны дини һәм әхлакый тәрбия бирүне сайладык. Моның нәтиҗәсе бүгенге көндә Тукай авылында 10 кибеттә берсендә дә аракы сатылмый. Мәчетебез яшьләр белән тула. Яшьләребезнең күпчелеге хәләл туйлар үткәрә. Авылыбызда бәрәкәт артты. Иҗтимагый киңәшмә тырышлыгы белән авыл мәктәбендә капиталь ремонт ясап, яңа спортзал һәм балалар бакчасы төзүгә ирештек. 2015 елны зур заманча мәдрәсә төзедек. Анда бүгенгесе көндә 150-дән артык кеше дини белем ала. Заманында банкрот булган колхозның барлык җирләрен мәхәлләгә теркәп, җир алырга теләгән һәр хуҗалыкка пай буларак бүлеп бирдек. Ул җир мәхәлләнеке, аны беркем дә сата алмый, ләкин куллана ала.
Хуҗасыз була язган җирне халыкка кайтардык. Тірлік ризыгы булгач, халық күп итеп мал асырый башлады. Шулай итеп, илдә беренчеләрдән булып, Тукай авылында элек бабайлар яшәгән мәхәллә система кертелде. Мәхәлләнең үз җире, мәчете, мәдрәсәсе, балалар бакчасы, укыту системасы булдырылды. Безнең якларда инициативный бюджетирование программасы эшли башлагач, татар авылларындагы иҗтимагый киңәшмәләр һәм айрым эшмәкәрләр әлеге программада бик актив катнашалар. Башта үз хисапларына миллионнар түләп проектлар эшләтәләр, аннан халык белән бергә софинансировать итәләр, гомердә булмаган авылларда асфальт юллар, парклар, спорт мәйданчыклары төзергә ирештек. Аллага шөкер, дәүләтнең авыл эшмәкәрләре өчен бик күп файдалы программалары бар. Безнең егетләр дә ул программаларда актив катнашалар. Чувашстандагы һәр татар авылында инвест проектлар тормышка ашты. Авылларда дистәләгән, кайберләрендә йөзләгән кешегә эш урыннары булдырылды. Авыл эшмәкәрләре сөт, ит продукциясе җитештерү, эре мөгезле терлек, ат, сары, кәҗә, каз үстерү проектларында дистәләгән, йөзләгән миллион сумлык инвест проектларны тормышка ашырдылар. Шул яшь егетләребез кайберләре бүген залда утыралар. Аллага шөкер, күпчелек эшмәкәрләребез хәләл белән харамны аера. Кирәк вакытта мәчет мәдрәсәләребезгә, ятим мөхтаҗларга, мәктәпләргә спорт ярышы оештырырга, милли мәдәни чаралар үткәрергә үзләренең ярдәмнәрен күрсәтәләр. Махсус операция башлагач та безнең милләттәшләребез кайсы өлкәдә яшәүгә карамастан ил белән бергә булды. Татар егетләребез үзләрен СВОда батырларча күрсәттеләр, башка милләттәшләребез СВОда булучыларга ярдәм оештырдылар. Татарстан белән бергә Ульян, Оренбург, Нижгар, Самара, Пенза, Саратов өлкәләре, Чувашстан, Башкортстан, Мордовия һәм башка өлкәләрдә яшәүче милләттәшләребез бер туктамы ярдәмне оештырып торалар. Чувашстанда һәр авылда үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән волонтерлар группалары бар. Республика татарлары активистларын Чувашстан мөселманнары диния нәзарәте рәисе Мансур хәзрәт Хайбуллов җитәкли. Мансур хәзрәт иртә шул уй белән тора, кичен шул уй белән ята. Чөнки ул егетләр белән, аларның командирлары белән турыдан-туры эшли. СВОда булган егетләребезгә 3 елда җибәргән ярдәмне санап үтүне кирәк дип тапмыйм. Шуны гына әйтеп узам. 8 фура тулысынча татар мөселманнарыбыз җыеп җибәрде. Монардан тыш миллионлап акчалата ярдәм, машиналар, спецтехника, 4 скорый помощь машинасы һәм башкалар. Менә бу көннәрдә иншалла 9-нчы фураны җибәргә җыенабыз. Эшмәкәрләребез һәрберсе үзләре тагын айрым ярдәм күрсәтәләр. Бу эшне без аңлап эшлибез һәм аны үзебезнең бурыч дип саныйбыз. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, Чувашстан татарларының милли мәдәни берләшмәсе рәисе буларак шуны сезгә әйтә алам. Без татарлар кая гына яшәсәк тә, без бергә, дәүләтебез белән бергә. Шөкер Аллаһыга, хәзер без 30-35 ел элек башлаган эшебезне балаларыбыз дәвам итә. Авылда тормыш авыр дип балаларыбыз шәһәргә китми. Безнең Чувашстандагы татарлар шул исәптән авыл эшмәкәрләре үзенең балаларының киләчәген туган авыллары белән бәйли. Шуңа матур итеп йортлар төзиләр. Эшләп тапкан акчаларын авылның киләчәгенә инвестировать итәләр. Шуңа авылларыбыз үсә, матурая. Бу дөнья өчен генә түгел, ахират өчен дә кайгыртабыз. Мәчет мәдрәсәләргә булышабыз. Һәр ел авыл һәм мәшәһәрләрдә яңа мәчетләр төзелә. Үткән ел республикада 2 яңа мәчеткә төзелеш эшләре, тагын 5 мәчеттә реконструкция эшләре барды. 2 ел элек шушы эшмәкәрләр җыйны делегатлары Чувашиягә баргач безнең Тукай авылы мәдрәсәсе каршында өеп куйган төзелеш материалларын күргән иделәр. Бүген әле 2 елда үтмәгән ул материаллардан Мөхәббәт Аллаһ йорты мәчетебез төзелеп бетте. Бүген иншалла авылдашларыбыз беренче җомга намазын мәчеттә укыйлар. Аллаһ юлында булганда Аллаһ үзе дә юлны ача. М19 юлы ачылуы да безнең өчен Аллаһның бүләге булды. Безгә
Қазан бұлай да якын иде, хәзер тагын да якынайды. Сәгать ярымда біз Қазанға жетебез. Мәскәүгә жеңіл машина белән 5 сәгатьтә, йөк машинасы белән 8-9 сәгатьтә җитеп була. Бу безнең конкурентоспособностьны тагын да арттырды. Моның өчен ил башлыкларыбызга шәхсән Рөстәм Нургалиевич сезгә аерым рәхмәт. Рәхмәт Татарстаныбызга безне монда җыйган өчен. Инде чыгышымны ахырында шуны әйтәсем килә. Газиз дин кардәшләрем, Аллах кушканча яшик. Аллах ярдәменнән, рәхмәтеннән айырмасын. Җомга көнебез, изге Рамазан айыбыз мүбәрәк булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Азгам әфәнде. Сүз Оренбург өлкәсенең Мишәр җавапчылыгы шикләнгән җәмгыять директоры Газинур Рафкат улы Яһудинга бирелә. Исәнез, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, президиум әгъзалары һәм залда утыручы барча җыенга җыелган дуслар, шкварлар. Рөхсәт итегез сезгә Оренбург өлкәсе делегациясе, шкварлар һәм барча Оренбург татарлары исеменнән зур сәламнар җиткерергә. Бу зур җыенның максаты алдагы эшләребез уңышлы барсын өчен кирәкле мәгълүматлар, файдалы киңәшләр алып, алдынгы эшмәкәрләр эше белән танышып, күренәк булы хуҗалыкларны карап кайту. Мин Яһудин Газинур Рафкат улы Оренбург өлкәсе Александровка районы Япар авылында авыл мишәр хуҗалыгының генераль директоры булып эшлим. Хуҗалыкның 6000-нан артык сырып чәчә торган басулары бар. Шуларның 2500 гектары үзебезнеке, 1000 гектар администрация, 2500 авыл халкы пайчыкларныкы. Хуҗалыгның эшләгән техникасы бар да чит илдә җитештерелгән. Барча техника кондиционер, ГЛОНАСС, навигация аппаратлары белән комплекташтырылган. Шулай хуҗалыгыбыз малчылык белән шөгыльләнә. Герефорд токымлы, мөгезле, ретерле һәм иделбәй токымы сарыклар үсетәбез. Хуҗалыкта сезонда барлыгы 25 кеше эшли. Мин Япар авылында 20 елдан артык староста вазифасын үтәп киләм. Кадерле дуслар, рөхсәт итегез, үземнең туган авылым турында да бераз сөйләп китәсем килә. Япар авылы өлкәбезнең танылган татар авылларының берсе. Ул 1800 еллар башында нигезләнгән. Зур түгел, 150 йорттан торган авылыбыз 350 кеше исәпләнә. Гомумән авыл халкы миллилеге, тырышлыгы белән аерылып тора. Авылдагы урта мәктәптә бүгенге көнне 38 бала белем ала. Мәктәптә тематик һәм спорт үгәрәкләре эшли. Укучылар төрле иҗади конкурсларда, олимпиадаларда һәм спорт ярышларында актив катнашып, призлы урыннар яулый. Балалар бакчасында да шушы мәктәпкә караган, анда 10 бала тәрбияләнә. Үткән ел яңа план төзеп кирдек. Улы яшьтәге авылдашларга һәм авыруларга дәва алу күпкә җиңеләеп китте хәзер. Авылыбыз уртасында урнашкан Иман нуры мәчете тирәгенә нур чәчеп үзенә тартып тора. Анда балаларга дини тәрбия бирү чаралары, дин дәресләре үтә, никахлар укыла. Авылдашлар бергә җыелып ураза, корбан гаетләр һәм башка дини чараларны зурлап үткәрә. Авылда 2 кибет эшләп килә. Кибетләрнең ассортименты бай, халал ризык сата торган бүлекләр дә бар. Бөтен тирә-якка дистәләгән төрле татлы милли ризыклар җитештерү, пилмән ясаусылар эшли. Күп хатын-кыз шунда эш белән тәкъдим ителгән. Авылыбызда җырга, моңга, биюгә гашык талантлы кешеләр яши. Шуңа күрә дә мәдәни йортыбыз гөрләп тора. Барча бәйрәмнәрдә зур концерт программалары, тематик кичәләр һәм башка чаралар күңелле итеп үткәрелә. Барлык Рәсәй халкын борчыган махсус хәрби операциягә булышудан безнең авыл халкы да читтә калмый. Бүгенге көнне шушы бәләкәй генә авылдан 10 ир-егетебез махсус операциядә катнаша. Бер егетебез кызганычка каршы сугыш кырында геройларча һәлак булды. Авылда оештырылган ярдәм волонтер берләшмәсе уртак эшкә үз өлешен кертергә тырыша.
маскировка шелтәрләре үрәләр, акуп шәмнәре ясыйлар, иқбаш, бәйлиләр, посылкалар җыялар. Ялга кайткан егетләрне барча авыл халкы белән каршы алабыз һәм озатып калабыз. Балаларның патриотик хисләрен арттырыр өчен мәдәният йортында, мәктәптә алар белән очрашу кичәләре уздырыла. Авылда 6 ел бар, 50-дән артык гаилә мал-туар үстерәләр, авыл халкы кышкырт асыра файдасын күрә. Авылыбыз бүгенге көнне берни авыртларга бирешмичә, гөрләп яшәп килә, алда көннәрдә дә шулай булыр дип ышанып калабыз. Күптән түгел Оренбур татарларының башкаласы булган Әсәкәй районында өлкә татар эшкуарларының җыены үтте. Шул җыенны оештыруда зур көч куйган өчен барлык Оренбур татарларының атасы булган өлкә депутаты Илдус Җәткәр улы Дәүләтовка рәхмәтебез бик зур. Сүземне Советлар Союзы геройы жакташы Муса Җәлилнең шигыре белән битерәсем килә. Мин күп күрдем филдә кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң шән адәмне. Кем сыкланмас кешегә тимер сынса, һәм су чыкса баскан эзеңнән, тик ни файда, кешең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Кешелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турлык белән, чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер, түңгәк булып тигез урында. Гомерең калсын синең маяк булып, үзеңнән соң калган буынга. Утта булган тимер кире купмас, утта эштә булган тимер тутыкмас, эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә дә эзне онытмас. Бүтән дөнья татарларын безне эшмәкәрләрне һәр ел ештырып, безне барлап торганыгыз өчен Рөстәм Нургалиев сезгә, сезнең командагызга рәхмәтебез бик зур. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Бик зур рәхмәт, Газинур әфәнде, барыбызга да уңышлар. Сүз Пермь крае крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Айдар Сәнгать улы Гарифуллинга бирелә. Рәхмәт итәбез. Хәерле көннәр, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хәерле көн президиум, хәерле көн милләттәшләрем. Мин бик шатмын, беренче кабат мәркәзебез Казанда булуым белән. Кыскача гына үземнең туган ягым, туган авылым турында сөйләп китәм. Мин килдем Пермь краеннан, Октябрь районы, Янапай авылынан. Авылымның тарихы чыганакларынан караганда 1566 елдан күренә. Башланганы урынлашкан ул Ирин елгасы буена, Ирин елгасы Сылва, Кама, Идел, аша Каспий диңгезенә тоташа. Хәзерге вакытта Янапайда халык кимемей. Моның төп фактлары сәбәбе авыл читеннән федераль трасса үтә, Пермь, Уфа. Аннары икенче як авылының очынан М12 Москва, Казан, Екатеринбург трассасы тезелеп ята. Халык саны бүгенге көндә 690 кеше тәшкил итә. Колхозыгыз күптән таркалган булса да, бүгенге көндә урта мәктәбебез, балалар бакчасы, яңа мәдәният йорты, шифаханәбез, почта, яңа мәчетебез сафка керде. Күп санлы шәхси магазин тотучыларыбыз бар. Авылда 8 эшмәкәр теркәлгән, шуларның 5-се кибет тотучылар, 2-се урман хуҗалыгы белән
эшлиләр. Ә менә без үзебезнең гаиләбез белән Гилефорд токымлы маллар үрсетәбез. Бу кәсебебезне без 2018 елны федераль программасы белән начинающий фермер грантын отып башладык һәм шул откан акчага үзебезнең акчабызны кушып трактор, пресс-подборщик, шапкыч, грабли һәм 20 бердек Гилефорд токымлы сыерлар алдык. Гранттың шарты буенча без 5 ел эчендә шул мал башын 120 башка китереп җиткездек, 5 кешене эшләйдек. Менә бүгенге көндә мал башыбыз 130дан артык. Аның белән генә шигырьләнмибез. Үзебезнең умартачылыгыбыз бар. Умарта пасекабыз инде зур гына. Һәм шулай ук шул малларны туйдырырга 242 гектар җиребез бар. 150 гектар көтүлек җирләре үзләштерелгән. Нигә соң без бу Гилефорд токымлы малларны алырга уйладык? Белгәнегезчә, Пермь краенда безнең якларда глинистый почва, бездә таулык, ташлык, бездә җирләр аз. Шунлыктан карамастан, менә шуның хәтле җир җыялдык. Бу шуңа бәйле малларны да шуңа шундый алдык. Бу шыдамлы хайваннар безнең климатка үзләштерелгән. Күп ашыйлар, тиз үсәләр. Иң мөһиме, көтүлектә ачык һавада кышлыйлар. Кыйммәтле фермалар кирәкми. Бузауларын айырабыз без аларның 6-7 айда. Веслар, живой веслары 200-300 килограммга җиткән. Менә безнең алар среднесуточный привес бирәләр. Менә именно безнекеләр 800-1300 грамм. Менә аларны айырабыз 5-8 айда. Алар шул веста булалар һәм 1 яшьтә, яшь ярымда алар үзе 400-500 килога җитәләр. Бу эш белән шөгыльләнгәнгә без бер дә үкенмибез. Кереме үзебезгә яшәргә җитә. Эшне алып барырга да җитә. Авыл җирендә хәзер ире мал тотучылар саны кимей. Ит үстереп тә кая итим дигән дип кайгырасы юк. Ниятебез шушы кәсебебезне дәвам итәргә, гаилә фермасын булдырырга. Һәм менә әйтеп киткәнемчә, без семьяда үзебез генә эшлибез, улым һәм кызым. Ишебез без югары белемле ветврачлар, мал табибләре. Кызым монда тормаса да Себердә, Сургут шәһәрендә тоже мал табибы булып эшли. Ә менә без улым белән икәүләп үз эшебезне дәвам итәбез. Участковый ветврачларбыз. Менә Ирим буендагы зур татар авылларыныкы 5-сен без обслуживать итәбез инде государственный. Бу эш белән шөгыльләнгәнемә бик шатбыз. Без бик рәхмәтлебез шушы шараны оештыручыларга. Рөстәм Нургалиевичка менә безне шундый халыкны күп итеп җыеп Татарстанны күрсәтүенә. Менә мин шушы яшемә җитеп Казанда бер рәттә булганым юк иде әле. Ничек матур икән Казан? Без аны зәңгәр экраннардан гына күрдек әле.
Менә күп эшмәкәрләрнең эше белән таныштык. Үзебез өчен бик кирәкле мәгълүматлар алдык. Зур рәхмәт сезгә, милләттәшләр. Зур рәхмәт Татарстанга. Без татарларбыз, без булдырабыз, без бергә яшик, бердәм булыйк. Рәхмәт сезгә, чакырганыгызга. Рәхмәт сезгә, президиум. Бик зур рәхмәт, Айдар әфәнде. Бик дөрес фикер әйттегез. Безнең монда килгән делегатлар арасында кайбер кешеләребез Казаныбызда беренче тапкыр булалар. Шуңа күрә менә инде бер файдасы бар. Икенчесе менә уртаклашып, үрнәк күрсәтү, өйрәнү бик мөһим. Шуңа күрә шуңа җыелабыз, шуңа эшлибез. Сезгә дә эшегездә уңышлар. Ә хәзер сүз Тверь өлкәсе Артбиотех җавапчыллыгы җитәкләнгән җәмгыяте идарәсе рәисе Марс Миннегосман улы Ибракимовка бирелә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рустам Нургалиевич, Василий Гаязович, мөхтәрәм җәмәгать. Мин Габгади авыл кешесе. Нурлат районының Берлек авылында тудым. Әнием ягыннан да, әтием ягыннан да, ата-бабаларым чыгышлары белән шушы районнан. Онлары гомерем буе җитәкче булып эшләдем. Бүгенге көндә мин Тверь өлкәсе татарларының милли мәдәни автономиясе төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Ничек яшәгәнебезне 28 июньләрдә Василий Гаязович күреп киткән иде. Махсус хәрби операциягә булышу Тверь өлкәсе татар автономиясе эшчәнлегенең берсе. 22 елдан башлап без күпләп МХОга груз әзерләү белән шөгыльләнәбез. Быел Бөек җиңүнең 80 еллыгында һәм Тынычлык елында Курск өлкәсенә безнең патша десантларга үзем күчтәнәшләр алып барып бирергә булдым. 19 февральдә алар урнашкан Курск өлкәсендә булдым. Ул җитәкчеләре белән күрештем. Тверь татарларыннан күчтәнәшләр һәм котлаулар җиткердем. Күчтәнәшләр арасында бал, ашамлыклар, газ баллоннары, заряд станциялары һәм бала кушу носилкалары бар иде. Һәм балалардан, безнең балалардан 23 февраль котлавы белән открыткалар. Бу сугышның тизрәк бетерелү өчен без тылда үсәргә тиеш. Безнең алда үсеш бурычы тора. Бу мәсьәлә бары тик алдынгы эффектив фән ягыннан һәм гамәлдә исбатланган технологияләр куллану ярдәмендә чишелә ала. Шуңа күрә минем бүген Артбиотех җитәкчелеге рәисе булып, сезгә үземнең фикерләремне җиткерәсем килә. Артбиотех ширкәте игътибарыгызга автоматлаштырылган гидропон комплекслар тәкъдим итә. Бу комплекслар ярдәмендә төрле культуралар, салатлар, хуш исле үләннәр, җиләкләр, яшелчәләр, хәтта бәрәңге үстереп була. Ләкин бүген без гидропон технологияләр ярдәмендә төрле азыгы җитештерү турында сөйләшәбез. Гидропон комплексының икътисади эффективлыгы бу слайдта язылган. Юк, алдангы слайдта иде. Бу слайдта иде. Бу слайдта 10 тонналык гидропон кырылмасының күләм һәм сыйфат ягыннан чагыштырмасы китерелә. Авыл хуҗалыгы сәнәгате өчен гидропон кырылмаларының иң мөһим факторы елына 365 көндәлек җитештерү стабильлеге. Иң мөһим исә гидропон кырылмаларының чыгымы 2 ел эчендә каплана. Төрле азыгы җитештерү технологиясе һәр төрле орлыкны аерым яисә бергә бер төсле яшел масса барлыкка килгәнче шыттырудан тора. Бу төр азык сусыл азыктан яшел өлеше һәм концентраттан шыттырылган орлыктан тора. Гадәттә орлыкны шыттыру 6 көн дәвам итә. 7нче көнгә азык терлекләргә бирелә. Ләкин кайсы бер төр орлыклар бераз озаграк вакыт үсә. Шул исәптән суда чылату һәм шыттыруга да вакыт аерыла. Мәсәлән, борчак һәм кукуруза шуны таләп итә. Бу азык гадәттә терлекнең ашаганнарыннан 50% күлемендә бирелә. Менә карагыз,
Гидропоник җитештерү өчен кирәк-яраклар. Җиһазланган бүлмә, ырлык, су, электр, 1-2 кеше. Бүгенге көн авыл хуҗалыгы азык җитештерү өчен кирәк-яраклар. Киң мәйданлы җирлекләр, күләмле һәм күп санлы техника, ГСМ, ашлама, кырткычларга каршы дарулар, су, күп санлы хезмәткәрләр, үсемлек ырлыклары, азыкны саклау өчен зур мәйданлы урын. Гидропон азыкның бәясе алдан тотылган ырлык, электр эшчәннәрнең хезмәт хакыннан тора. Шул ук вакытта элит сыйфатлы яисә беренче репродукция ырлыкларын куллану зарури түгел. Ягъни чәчү өчен агуланмаган ырлык, яхшы сыйфатлы фураж ырлыгы кулланырга мөмкин. Үсемлекләр яхшы пешелә һәм шуның белән терлек азыгының бәясе төшә. Ләкин гидропон азык туклыклылыгы һәм шифалылыгы ягыннан башка азыклар белән чагыштырганда беренче урында. Бу слайдта хайваннарның сәламәтлеге һәм үсеше ихтирам белән карагыз. Следующий слайд. Бер слайд кайдар киткән. Гидропоника өчен иң мөһим җитештерү ресурсы су. Суны табигый сулыклардан да, елга, күлләрдән һәм кые скважиналардан да кулланып була. Без бүген племенной завод Аваневская үгезләрен тупландырабыз Санкт-Петербургтагы Пушкин шәһәрендә. Алар үгезләренең ырлык сыйфаты үскәнен, яхшырганын әйтәләр. Гидропон технологияләр тулысынча заман таләпләренә туры килә. Менә бу икенче слайдта безнең партнерлар. Егерме 4 елның 16 декабрендә мин Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министрлыгына оештырган утырышта катнаштым бу тема белән. 25 елның 17 гыйнвар көнендә безне Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгына очрашуга чакырдылар. Анда без гидропон яшел терлек азыгы җитештерүче кырылмалар турында сөйләдек. Шуннан соң Чирмешән районының хуҗалыгында завод аудит үткәрү карары бирелде. Хәзер без шуңа әзерләнәбез. Безнең җитештерү комплексыбыз Ленинград өлкәсендә урнашкан. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, сезгә минем үтенечем булсынмы? Мин Татарстанда гидропон яшел терлек азыгы кырылмалары җитештерүен ачу бик файдалы булыр дип уйлыйм. Гидропон яшел терлек азыгы Татарстан Республикасы хуҗалыкларында сөт һәм ит хайваннарының генетик потенциалын тулысынча ачып җибәрергә, үстерергә ярдәм итәчәк. Бу эшне Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы һәм дә авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бергә җиңеп чыгарга була дип уйлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Мирса әфәнде. Рәхмәт. Хәзер сүз Төмән өлкәсе шәхси эшмәкәр Руфат Бәдретдин улы Рамазановка бирелә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Василий Гаязович. Кадерле дуслар, һәм кардәшләр, мин Рамазанов Руфат Бәдретдин улы Төмән өлкәсенең Багай районыннан килдем. Себер тарталарының исеменнән кайнар сәлам әйтәм сезгә. Минем төп эшем урам һәм балалар мәйданчыкларын төзекләндерү, парк һәм урамнарны яктырту, асфальт түшәү һәм тендерларда катнашам. Багай районы Төмән өлкәсенең иң зурларының берсе. Аның территориясе 18400 квадрат километр мәйданы белән. Территорияда 18 меңнән артык кеше яши. Һәм аларның 42% татарлар халкы.
Район үзегедә Вагай авылы. Вагай елгасының уң ярында. Аның Иртеш елгасына койган җиреннән 10 чакрым ераклыкта урнашкан. Тырыш, халык Себер татарлары шәхси хожалык алып баралар. Кыргы үләннәр, җилек-җимеш җыялар, балык тоталар. Артык продукцияны түбәндәге әзерләү организацияларга сатылар. ООО ТПК Ягоды Плюс, директоры Ибуков Эльмар Мухаммедамиулов. Әзер продукция ООО Ягодград ваклап сату кибетләре челтерендә сатыла. Директоры Мухаммедшин Зуфар Илдар улы. Зуфар бүген монда залда утыра. Вагай районының татар халкы тупланып яшәгән. 11 мәгариф учреждениясында 858 укучы белән ала. Туган татар телен өйрәнәләр. Укучыларыбыз ел сайын татар һәм әдәбияты буенча төбәкара һәм халыкара олимпиадаларда призерлар булалар. Бер татар теле укытучысына Татарстан Республикасының атказанган укытучысы исеме берилде. Зимагулова Асия Юрус кызына. Милли тара дуслыкны булдыруда татарларның милли мәдәни автономиясы актив роль уйный. Мин беләм, мәчетләр һәм мөселман тормышында мөһим роль уйный. Монда намаз кына укылмый, социаль тормыш үзеге дә булып тора. Алар халыкны берләштерү, тормыш тирән мәгъни, дини йолаларын һәм бәйрәмнәрен үткәрергә ярдәм итә. Бүген Вагай районында 20 мәчет эшләй. Соңгы 5 елда Тугуз, Абаул һәм Ишаир авылларында 3 мәчет төзелгән. Барлык мәчетләрнең дә хокук билгеләүчесе документлары һәм милекчесе бар. 3 мәчет төзелеш стадиясында. 2017 елда беренче тапкыр Вагай авылы тарихында район үзегенә Төмән өлкәсе хакимиятның җирле халыкның башка төбәкләрдә яшәүче якташларның финанс һәм мораль ярдәме белән Вагай районының Әл-Кәүсәр Җәмих мәчете төзелә башлады. Төзелеш кешеләрне һәм хакимиятны берләштерүгә ярдәм итте. Енисей корпорациясенә нигез салучы Алимбаев Тамир Алимбаевна Вагай авылында мәчет төзелешенә старт биргән. Башлангыч өлеше өчен аерым рәхмәт белдерәсебез килә. Тамир Алимбаевич томанда безнең белән бергә катнаша. Тамир абый, зур рәхмәт сезгә. Мәчет төзелеше барышында без Татарстан Республикасының кайбер оешмалары һәм шәхси затлары белән эшлекле элемтәләр урнаштырдык. ООО «Ринуарт» компаниясы, атап әйткәндә, Данис Мубаракшин, Ринат Илдар һәм Рамис Нурдиновлар бу компания манара һәм мәчет гөмбезләрен ясады, китерде һәм урнаштырды. Якын арада без эчке бизекләргә керешәбез. Бу елның 12 февралендә безгә Казаннан мозаика ясаучы осталар килде. Алар мәчетнең михрабын һәм зур залын безгә өчен мозаика ясаячак. ООО «Студия Ареал» Руслан һәм Фарида Загидуллиннар. Без эшмәкәрләр шулай ук Россия регионнардагы битараф булмаган халкы белән якыннан эшләп изге эш башкарабыз. Мәчет төзәбез,
Ул чыннан да татар халкының дини һәм мәдәни мирасы үзеге булачак. Без Багай җирендә мәчетебезнең ачылуына ышанабыз, өмет итәбез. Мин, Себер татары, бу исемне горурланып әйтәм. Без бердәм, беләнмәбез. Бөек татар халыкның бер өлеше. Татар кайда гына яшәсәләр дә, динебезне, телебезне, традицияләребезне сакларга һәм үстерергә тырышабыз. Бүген иң яраткан Рамазан айы башлана. Милләттәшләремне чын күңелдән изге ай белән котлыйм. Сабырлык һәм кешелеклек теләйм. Рамазанга рәхим итегез. Бу ай мүбәрәк булсын. Бик рәхмәт, Рафа ханды. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Менә халыктан да инде иртәгә изге Рамазан айы башланып китә. Үзебезнең эшмәкәрлек дигәндә, без инде һәр вакытта да әйтәбез, авылларны саклап алга бару дигәндә, бер өлеш ул һәр вакытта да мәчетләр белән, безнең мәдрәсәләр белән бәйле. Менә чыгышлар ясаганда күреп торабыз, бисмилла да әйтәбез, мәчетләребезне күрсәтәбез, милләт турында сөйлибез. Бу эшне һәр вакытта да куллыйбыз. Алда инде менә безгә шундый мөмкинлек бирә, Рамазан айы чистартырга, фикерләр алырга, изге эшләр эшләргә. Шуңа күрә бу вакытта инде мин өметләнеп калам. Үзебезнең залда булган, бөтен илдә яшәгән татарларыбыз да шушы мәчетләр турында уйларлар, ярдәмнәрен итерләр һәм бөтен изге эшләгәнчеләрне Аллаһ кабул итер дип уйлыйбыз. Хәзер инде сүз җәмәгать Киров өлкәсе хөкүмәте рәисенең беренче урынбасары Алексей Александрович Жердовка бирелә. Алексей Андреевич, добро пожаловать на трибуну. Уважаемый Рустам Нургалиевич, уважаемые гости, участники Всероссийского схода предпринимателей. От лица губернатора Кировской области Александра Соколова и правительства Кировской области благодарю вас, Рустам Нургалиевич, и правительство Республики Татарстан за это мероприятие, на котором регионы всей нашей страны могут предоставить свои достижения, а предприятия свою продукцию. Республика Татарстан – это ближайший сосед Кировской области. У нас выстроены тесные и дружеские отношения во всех сферах. Наши регионы обмениваются опытом в развитии территорий, мы развиваем инвестиционный потенциал регионов, сотрудничаем в области промышленности, сельского хозяйства, образования, здравоохранения, туризма, культуры, молодежной политики и спорта. Мы и дальше намерены расширять взаимовыгодные поставки сельхозпродукции, сырья, продовольствия, племенного поголовья крупного рогатого скота, а также усиливать сотрудничество в области экономики, культуры, транспортной и строительной инфраструктуры. Новых межрегиональных турмаршрутов. Все это направлено на то, чтобы Татарстан и Кировская область дальше развивались. В прошлом году в рамках подготовки 650-летия Кирова мы совместными усилиями провели реконструкцию Вятской соборной мечети. Теперь здание отремонтировано снаружи и внутри. Установлена архитектурная подсветка, благоустроена прилегающая территория. Кроме того, к зданию подведены новые газовые сети и водоснабжение. Теперь это еще одна достопримечательность Кирова. И огромное спасибо, Рустам Нургалиевич, за понимание и поддержку в этом вопросе. Уже этим летом, 27-28 июня, Всероссийский сельский сабантуй пройдет в городе Вятские Поляны Кировской области. Готовим для гостей Сабантуя насыщенную программу, традиционное состязание, конкурсы, угощение вятской и халяльной кухни, ярмарки, мастер-классы, выставки и большой концерт. Уверен, что все гости, прибывшие в Вятские Поляны, останутся довольны. Сабантуй – это праздник для всех, для людей любой национальности и любой веры. И, пользуясь случаем, приглашаем всех жителей регионов России на гостеприимную Вятскую землю, чтобы все вместе отпраздновать этот прекрасный праздник.
Сейчас, когда наша страна переживает непростые времена, мы вновь показываем, что несмотря на национальности и конфессии, мы едины. Наши воины – русские, татары, удмурты, марийцы, якуты, чеченцы, буряты, дагестанцы – вместе отстаивают интересы России. И пока мы едины, победа будет за нами. Спасибо большое, Александр Александрович. И вот сегодня такая солидная представительная делегация из Кировской области, конечно, готовность по Всероссийскому сельскому сабантою очень на высоком уровне, и вот 28 июня уже всех приглашаем. Хөрмәтле пленар утырышта катнашучылар, йомгаклау һәм безнең алда бурычлар кую өчен сүзне Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ала. Кадерле милләттәшләр, бер күрүш үзе бер гомер. Менә сезнең белән очрашкан саен ниндидер шундый яхшы хисләр. Менә һәрбер чыгыш бүген кем генә чыгыш ясаса да үзенең эше турында, үзенең бизнесы турында татар телендә ялт итеп шундый сөйләшүләр булганда без шатланабыз. Әлбәттә, милләтебез ул бит беренчедән тел, гореф-гадәт, динебез. Аны бездән башка ул бер шәй дә кирәк түгел. Менә шундый битараф булмаган кешеләр, менә монда без сезнең белән очрашырга мөмкинлегебез бар. Сез безгә рәхмәт укымагыз, без сезгә рәхмәт укыйбыз. Менә шулай итеп, эшегезне дә барасыз, бүтән кешегә дә эш бирәсез, авыл тормышын, авылны ничек яши авыл? Әгәр дә эшмәкәр булмаса, хезмәт булмаса, эш урыны булмаса, аның киләчәге юк. Әгәр дә безнең авылларыбызда мәчет булмаса, без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, динебезне ничек итеп саклап кала алабыз? Әгәр дә без мәктәпләрдә, безнең телебездә укыту оештыра алмасак, әлбәттә без үзебезнең милләтебезне югалтабыз. Менә бу эштә сез безнең таяныч, без сезгә таянабыз. Менә миңа әйтә, нинди күрсәтмә. Сезгә күрсәтмә кирәк түгел, сез әйткән сүзләрне язып барып, менә аларны тормышка ашырсак, менә сездә булган үрнәкне бер-беребезгә тапшырсак, әлбәттә без бик шат. Шуңа күрә азын сүзнең кыскасы, һәммәгезгә дә зур рәхмәт, һәммәгездән дә күрергә бик шат. Менә монда нинди генә продукциялар юк, нинди генә, ул бит бер өлеш кенә. Нинди зур эшләр эшлисез үзегезнең өлкәләрегездә, үзегезнең авылларыгызда. Шуңа күрә Ходай Тәгалә эшләгән эшебезне матур итеп кабул итсен. Менә безнең очрашуыбыз изге Рамазан ае алдында. Ходай Тәгалә барысын да кабул итер дип ышанам. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, шулай күрешергә, бергә эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм безнең бүләкләребез бар, рөхсәт итсәгез, бүләкләрне дә тапшырабыз. Татарстан Республикасы рәисе указы нигезендә татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә мөһим өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәриятенең башкарма комитеты рәисе Сафин Рамис Фарук улы бүләкләнде. Милләтләр арасында татулыкны һәм тынычлыкны ныгытуга, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре, күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Башкортстан Республикасы татарлары милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы, Башкортстан Республикасы Гафури районы Восход СТ җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры киңәшчесе Фәйзуллин Рәфкать Әхмәт улы бүләкләнде.
Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Эшмәкәр Нижневартовск шәһәренең Мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Әгъламов Миндар Әгъзам улы. Чиләбе өлкәсе Комшак муниципаль районы башлыгы Вәкилов Рамил Гаип Назар улы. Свердловск өлкәсе Урал татарлары татар конгрессы әгъзасы. Свердловск өлкәсе Красноуфим районы Урта Бәяк авылыннан крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Мәхсумов Тансур Исмагыйль улы. Татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенең инструменталь башкару белгечлеге дисциплиналары укытучысы Ямалов Илмир Илдус улына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Мәгариф өлкәсендәге казанышлары туган телне саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүе өчен Киров өлкәсе Нократ Алагы районының Иске Пенәгәр авылы урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Батыртаева Раилә Галимҗан кызына Татарстан Республикасының атказанган укытучысы дигән мактаулы исем бирелде. Татарстан Республикасы рәисе буйрыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклауга һәм үстерүгә, милләтләр арасында дуслыкны һәм хезмәттәшлекне ныгытуга өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белдерелде. Эшмәкәр Омск шәһәре Ибир Себер татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Әсәдуллин Кәшиф Кәшшаф улына. Удмуртия Республикасы татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы, Заря җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Вәлитов Фәрит Әнәс улына. Башкортстан Республикасы Туймазы районы Йылдыз крестьян фермер хуҗалыгының Бабай утары этнография комплексы директорының туризмны үстерү буенча урынбасары Галибаева Айгөл Фәнир кызына. Бөтен дөнья Татар конгрессы фонды Республика иҗтимагый хәйрия фондының төбәкләрдә масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге башлыгы шагыйрь Ибраһимов Булат Хаким улына. Пенза өлкәсе Татар эшкуарлары клубы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы, Каменский азык-төлек комбинаты җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Иртуганов Рөстәм Хөсәен улына. Бөтен дөнья Татар конгрессы төбәкара иҗтимагый оешмасы әгъзасы, Түбән Новгород өлкәсе Пилнә районы Сафаҗай авылыннан эшмәкәр Камалетдинов Рамил Хәмзә улына. Шәхси эшмәкәр Пенза өлкәсе Татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Козлова Алсу Рафаил кызына. Башкортстан Республикасы татарлары милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы, Башкортстан Республикасы Илеш районы Абдулла улы Мусин исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Сәйет Галиев Зифкат Ислам улына.
Төмән өлкәсе Татар конгрессы тарихи һәм мәдәни мирасны саклау үзәге әгъзасы. Төмән өлкәсе Тугул районы Устамак авылыннан крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Янабаев Рушан Хәсим улына. Бүләкләр тапшырылды. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Сез бик дөрес әйттегез. Бер очрашу ул үзе бер гомер дип, күрештек, очраштык, фикерләштек, файдасы инде бар. 2025 ел илебез өчен уңышлы һәм тыныч булсын. Изге җәмәгать, изге Рамазан айларында тоткан оразаларыбыз, кылган изге эшләребез Аллаһ ягыннан кабул булсын. Һәм инде туган телне җырлап, 13-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены пленар ябык дип игълан итәм.